Эфирде оңалықлар вақты студияда Алина Хасаншина. Билгісіз солдатқа елдағыча шешеклер кетірелер. Республикада инвалидлар декадысы бара. Харби операцияда қатнашушыларға гуманитар ярдәм жүйіні ознақайда дәуам еттірелер. 2014 жылда Россия Федерациясы президенті билгісіз солдат батырлығына бағышланған датаны ғәмәлге қойды. Шул вақыттан алып 3 декабрьда Россияда билгісіз солдат күні билгіләп үтілі. Бұл күнні әлмәтлер мәңгілік ут мемориалына шешеклер салу білән билгіләп үттілер. Бөек Ватан сугышыннан соң хәбәрсез югалган 4 миллионнан артык солдат элеккеге Советлар Союзы территориясында санала. Ел сайын билгесез һәм хәбәрсез калган ватан саклаучыларны эзләү һәм билгеләү эше дәвам итә. 2012 елдан 2018 елга кадәр эстабарлар хәрәкәтендә катнашучылар 120 мең солдат мәетен тапкан. Бу вакыт эчендә 6 мең кешенең исемнәрен кире кайтара алалар. Вспоминают тех, кто погиб от рук фашистов. Им, защитникам Родины, воздвинуты мемориалы славы, обелиски. Ел сайын бу көнне җиңү хакына гомерләрен биргән геройларны искә алалар. Бер кем дә онытылмады, бер нәрсә дә онытылмады сүзләре бу истәлекле көн символы булып тора. Россиянең һәр өлкәсендә каберләргә, һәйкәлләргә һәм мемориалларга чәчәкләр куялар. Әлбәттә, тантана Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарга багышланган мәңгелек ут истәлеге мемориалында узды. Сейчас есть много поисковых групп, которые открывают, находят. Бездә хәзер эзләү төркемнәре бар. Алар безнең солдатларны табалар. Алар әле дә исемсез кешеләр кебек җир астында ята. Шуңа күрә без күп кешеләрне онытмаска тиеш. Алар без бу дөньяда яшәсен өчен гомерен биргән. Без бер солдатны да онытмаска тиеш. И не должны не забывать никакого солдата. Хәлак булган солдатларны искә алырга Рафис Ямалдинов ел сайын укучылары белән килә. Аның сүзләренчә, яшьләрне андый чараларга җәлеп итү аларга ватанны саклауда хәлак булучылар турында белергә мөмкинлек бирә. Мондый чаралар аша балалар ватаныбыз мәдәниятенә һәм тарихына тартыла. Нужно это помнить всегда. Война — это на самом деле очень страшное слово. Это не слово, даже сразу мурашки тут по коже, когда ты это говоришь. Алия Байрамалова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 3 декабрьда халыкара инвалидлар көне билгеләп үтелә. Ул бу категория кешеләр проблемаларына игътибарны җәлеп итүгә, аларның абруен, хокукларын һәм иминлеген яклауга юнәлтелгән. Бөгелмә балалар сырхауханәсендә инвалидлар декадасын хәйрия акциясыннан башладылар. Бирдә мөмкинлекләре шикле балаларның сәламәтлекләрен тикшерү оештырдылар. Мондый чара инде 4нче ел рәттән уздырыла. Айгөл Шәрәфиева тулырак. Бу көнне балалар сырхауханәсенең ишекләре бары тик мөмкинлекләре чикле балаларга гына ачык. Хәйрия акциясе ел көннәрендә инвалидлар декадасы башланыр алдыннан оештырылды. Поликлиникада инвалид балалары булган әниләрне генә кабул итәләр. Мондый чараны инде 4нче ел рәттән оештыралар. Подошли у нас сегодня 14 детей. Осматриваются врачами-специалистами, проводятся инструментальные виды обследования, лабораторные анализы берутся у детей. Такие мероприятия у нас проводятся ежегодно. По возможности будем стараться проводить их и чаще, если есть в этом необходимость. Чараны волонтер Яктылык нуры оешмасы рәисе Галия Нигъмәтуллина оештырган. Ул махсус балалар үстерүче әниләр проблемалары белән яхшы таныш. Галиянең ДЦП һәм эпилепсия диагнозы куелган 6 яшьлек кызы бар. Мондый бала белән гадәти көннәрдә табибка эләгү кыенрак ди ул. Люди до сих пор, к сожалению, не привыкли к тому, что есть инвалиды. Без очереди кто-то пропускает, кто-то не пропускает, кто-то скандалит. Здесь мы пришли, вся поликлиника для нас, для наших деток. И без очереди, без скандалов, спокойно мы можем пройти всех специалистов, которые нам нужны. Хотели выразить огромную благодарность администрации ГАУЗ Бугульминского ЦРБ и, естественно, весь персонал, который вышел в свой выходной. Акция көнендә балалар сырхауханәсендә табиблар 14 баланы кабул итте. Мондый медицина тикшерүләре ата-аналар үтенече буенча киләчәктә дә оештырылачак. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясының Яңалыклар вакыты. Барысы да җиңү өчен әлеге акцияга кушылып, Азнакай хатын-кызлары яңа төр юнәлеш буенча күмәк эш башлап җибәрделәр. Махсус хәрби операциядә катнашучы солдатлар өчен эшки киемнәр тегүгә керештеләр. Аның кисемнәрен алу чарасы шәһәр мәдәният йортында узып, алга таба киемнәрне һәркем үзендә тегә. Бу изге эш шәһәрнең Зәңгәр мәчетендә дә алып барыла.
Әлеге тегү машиналары сәдака акчаларына алынып, биредә балалар өчен түгәрәк ачылган булган. Ләкин бүгенге вәзгыять кысаларында бөтен район күләмендә хәрбиләргә ярдәм эшләре алып барылган чорда станоклар артына өлкән яшьтәгеләр утыра. Алар хәрби операциядә катнашучы солдатлар өчен эчке киемнәр тегүгә керешкән. Сүз уңаеннан кисемнәрне алу эше район һәм шәһәр мәдәният йорты бинасында башланып киткән. Бүгін көндә алар күрәсезме, менә алар барсы да кисәләр, тегәләр, китерәләр, җыялар, үзләренең күзләрендә шундый һәм анда хәтта алар балаларның рәсемнәрен салып китерәләр, бисмиллаларын язып китерәләр, дугалар язып китерәләр. Бу мине бик куандыра, чөнки бөтен кеше күтәрелде һәм чын тегә белмәгән кеше дә энә алып тегә башлады. Авылдан килеп тегешәләр безгә менә кичәгенә 3нче көн булган иде әле Мөнирә ханым Урманайдан, кичә булды Мәдинә Шакирова Әсәйдән. Үйләрне алып китеп тегәләр. Һәр кем бу эштә кулыннан килгән кадәр ярдәм итә. Кемдер җепләр, энә, кереш китерә, кемдер материя белән, кемдер өендә булганын алып килә. Гаиләләре белән кушылучылар да бар. Бүгенге көндә менә олы кызым Гөлнарым килде инде. Кызым, икенче кызым Гөлназым килде. Аның әле бу олы кызымның да кызы киләдер бүген әле эше белән калды киләлмичә. Ну, киләлгән хәтле әлхәмдүлилләх тырышабыз инде. Қолыбыздан келгенше білген һөнәрне инде яшырып калдырып булмый бит инде. Бүгенге көндә 15ләп хатын-кыз Азнакай мәчетендә менә шундый тегү эшләре белән шөгыльләнә. Азнакайда яшәүче Гөлназ Сафина хәтта үзенең шәхси тегү машинасы белән килгән. Шин күңелдән тегәбез, солдатларыбыз исән сауына кайтып җитсен дип. Балалар кулы белән язылган хатлар зур әһәмияткә ия. Аларны дулкынланмыйча укып та булмый диләр тегүчеләр. Балаларыбыз, шушында укыган балаларыбыз хатлар язалар, рәсемнәр ясыйлар. Шуларны без шушы киемнәр янына салып җибәрәбез. Солдатлар шуларны укысыннар, күңелләре юансын, өйләрдә аларның көтүчеләр бар икән, белеп торсыннар дип, һәм дугалар кылып шушы эшне башкарабыз. Аш бүлмәсендә исә хезмәт куючыларга төшке аш әзерләнә. Бүген рассольник һәм кабак бәлеше булачак. Иртәнге сәгать 8-дән килеп көнне буе эшлиләр. Шуңа күрә инде без алар бүленмәсеннәр өчен шулай җылы ашлар әзерлибез аларга. Бүгенге көндә биредә 10 пижама, 100гә якын трусы тегелгән. Эчке киемнәр тиз арада солдатларга барып ирешер дип ышанасы килә. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында янгын чыккан. 3 декабрьдә 10 сәгать 28 минутта янгын сүндерүчеләр пультына Зәйшишмә авылында йорт януы турында хәбәр килә. Янгын нәтиҗәсендә 140 квадрат метр мәйданда мансарды яна. Үлүчеләр һәм зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Татнефть Хәйрия фонды киң җәмәгатьчелеккә мәдәни мирасыбызны танытуны дәвам итә. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә узган ретро кичәдә Татнефть Music Art мәдәни проекты кысаларында мөмкин булды. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Калабыздагы күп кенә мәдәни чаралар һәм проектлар Татнефть Хәйрия фонды канаты астында тормышка ашырыла. Чираттагысы Әлмәт иҗтимагый үзәгендә булды. Ул да булса Әлмәт милли мәдәни үзәгенең ретро вокал-инструменталь ансамбле концерты. Әлмәт милли мәдәни үзәге каршында эшләп килүче ретро ансамбле 35 ел элек оеша. Аның сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Владимир Кахичко. Ансамбль репертуары исеменнән күренгәнчә узган гасырның 60-90 елларында популяр булган көй һәм композицияләрне үз эченә ала. Мы принимаем участие на городских мероприятиях, также выступаем в Ассоле на вечерах танцев для наших бабушек, дедушек. Они все очень охотно приходят на наши мероприятия и всегда зажигательно танцуют и заряжают нас своим позитивом и энергией. Концерт барышында иҗтимагый үзәк сәхнәсеннән фокстрот, вальс, танго, рок-н-ролл, твист һәм башка бик күп ретро бию көйләре яңгырады. Тамашачылар бу агымга ияреп рәхәтләнеп биеде дә. Шуның белән беррәттән татар көйләре дә булды. Җырларны Анастасия Лукова һәм Альбина Гайнеева башкарды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Барлыгы 50 боксчы катнашкан турнирның 10 медале Әлмәткә кайтты. Ялларда Җәлил бистәсендә бокс турниры узды. Төрле авырлык категорияләрендә Җәлил, Бөгелмә, Лениногорск, Баулы, Азнакай һәм Әлмәт спортчылары көч сынашты. Калабызданың Дивон бокс клубы һәм юный спорт мәктәбендә шөгыльләнүче егетләр яклады. Яхшы чыгыш ясап, Егор Гудошников турнирның көмеш призеры булды. Югары нәтиҗә күрсәтеп, Риналь Зиннуров, Егор Шушарин, Глеб Белов, Кирилл Кучеров җиңүчеләр.
Шулай ук Юность спорт мәктәбенең Геракл бокс клубында шөгыльләнүче Эмилия Имангулова көмеш призер була, ә Халид Тайчиев, Риналь Минихайров, Радмир Фарзуддинов һәм Артем Денисов үз авырлык категорияләрендә җиңүчеләр. Кичә Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы кысаларында байлар сабасында бильярд буенча ярышлар узды. Кагыйдәләр буенча бары тик район һәм шәһәр җитәкчеләре яки аларның урынбасарлары гына катнаша алган ярышларда Әлмәтле Марат Гыйрфанов турнирның шелтәрен уңышлы узып, беренче урынны яулый. Финалда ул Ознакай вәкилен җиңә, ә өченче урында Лениногорск районы башлыгы була. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.